Журналист, нәфис сөз ұстасы, жыршы, тәржемәші, төбәкші Илдар Қиямов көптән түгел шағир икәнлегендә раслады. Татарстан китап нәшриятында басылып шыққан өр яңа китабы «Жырларымда җирсүем» дип атала. Иң әүвәл шигъри хәзинә якташларына тәкъдим ителде. Ширмешән районының Карашишмә авылында үткән чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җиһанның махсус репортажы. Әти-әни һаман исәндер күк, чыгып киткәннәр тик каядыр. Туган җирне төштә күрә-күрә, фаны гомер узып барадыр. Әлеге шигырьне тулысынча укып авылдашларының кирпекләре чыланыр әле. Алар Илдар Кыямовның әнисе Саимәне дә, әтисе Әгъләметдинне дә яхшы белә. Үзебезнең Илдар дип йөртә аны якташлары якын итеп, яратып. Әлеге иҗат бәйрәмен оештыру эшендә авылдашлар башлап йөргән. Нәни якташлары махсус шигырьләр дә өйрәнеп куйган. Үзең әдип, үзең җырчы, үзең диктор, үзең шәп егет. Мыегың да бит килешә, буладыр күпләр гашык. Мөршидә ханымның да бит хисләре тура ташып. Мөршидә ханым Илдар Кыямовның хәләл җефете. Ирен шагыйрь буларак таныту аның фикере. Журналистлар битендә алар кешене үзләре пропагандалый, кешене без күрсәтәбез, ә үзебезне күрсәтергә безнең вакыт калмый. Идел белән сөйләштек тә, әтиңә сюрприз ясыйбыз. Менә шулай спонсор табып, рәхмәт спонсорларга табып, аның шигъриятен дөньяга чыгардык. Менә Равил абыйның Фәзуллин шундый шигырь бар. Шагыйрь булып, китабыңны тотып, кайтсаң инде туган ягыңа. Менә мин шундый көн. Тәүге иҗади адымнарын Илдар Кыямов Ленин юлында башлый. Ширмешәннең район газетасы ул каләм чарлый башлаганда нәкъ шулай атала. Яшь чакта минем шигырьләрне укып, шуның кебек яза алсам иде дип әйткән сүзен үземә дә әйткәне бар. Рәхмәт инде. Әкрәм абый иҗат кичәсенә 150 ел элек ясалган тальян гармунын күтәреп, гаиләсе белән килгән. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән мәкаль барлыкка килүгә, нәкъ менә Илдар Кыямов кебек тырыш һәм сәләтле шәхесләр этәргеч бирүе бәхәссез ди Рушания Сәүбанова. Ширмешән районының якташлык җәмгыяте исеменнән котлап, нинди генә чара үткәрсәк тә, иң беренче ярдәм итәргә Илдар килә дип рәхмәтләрен җиткерде. Нинди генә чара үткәрсәк тә, һәрбер әйтә, Илдарның китабында бар ул материал дип әйтәләр инде. Шуннан алыгыз дип, менә күп кадәр китаплар, чыганыкларны алалар Илдарның китабының Карачишмә кариясы. 50 яшь ул ил данларлык гаиләң булу дигән сүз. Бу җәһәттән дә Илдарның иле түгәрәк. Хәләл җефете Мөршидә белән 2 малай үстергәннәр. Мөршидә ханым сәхнәдән авыл халкына рәхмәтен дә җиткерде. Менә беренчедән мин чыннан да рәхмәтле Карачишмәлеләргә. Алар шундый затлы, мин бу сүзне кабатлап әйтәм, затлы ир-ат тәрбияли алганнар. Әгәр дә авыл халкы начар булса, аның горыф-гадәтләре, борынгыдан килгән горыф-гадәтләре үтәлмәсә, андый ир-ат тәрбияләп булмый. Күз алыбызда үстенде. Менә шундый тәртипле гаилә, бөтенесе укый торган. Үрнәк инде, менә ничек әйтеп бетәртәм. Укыган вакытында да ул мәктәптә дә әллә инде уеннар оештырып, анда коядыр туган көннәргә шундый матур ниләр ясап, кварт-квартетларга булышып, менә шулай ел юлы, ел әллә ничек баштан ук журналистика булып туган иде ахыр ул. Илдар инде менә шундый безнең горурлыгыбыз. Андый кешеләр күбрәк булсын иде. Андый кешеләр әйткәндә инде әйтәсең, вот, менә бу безнең Чирмешәннеке дип горурланасың бит инде. Һәр хәлбуки, бәлки аның шулай булып үсүендә Чирмешәннең үзенең ул хәтле ниндидер бер роле бәлки бик юктыр да, ләкин шулай да кеше үскәч, ул ниндидер кешеләр арасына чыккач, без шулай горурланабыз инде. Бер артлы сәхнәгә күтәрелгән авылның имам хатибы Рөстәм хәзрәт Вәлиев, мәктәп директоры Минсәгыйть Хөснелгатин, Сургут шәһәреннән кадәр кайткан Миндар Әгъләмов та Илдарның туган төбәк дип җан атып яшәвен, ул язган Карачишмә кариясы, Мәңге яшә әмирем китапларының әһәмиятен искәртте. Безнең авыл булган Әмир авылы булган Кармал, югары Кармалда урыслар белән бергә булганнар.
Менә нинди авырлык белән аерылып чыгуны ул менә тасвирлап бирде. Документаль рәвештә бу инде теге фәлән әйтте дигәнә түгел инде. Менә төрле кәгазьләр белән. Иҗат бәйрәме белән котларга онык та кайткан иде. Тик Илдарны онык әлегә сәхнә артында, ә улы Идел белән киленнәре Сөмбел сәхнә түрендә котлады. Киленнәре дә нәселләренә охшап төшкән дип бәя бирде Сөмбел Кыямованың Илдар Кыямов сүзләренә язылган җырын тыңлаган Кара Чишмә халкы. Ә нәсел чыннан да төпле. Без аны аннан олорак абыйлары үзебез сорап җырлата идек. Ул яшь вакыттан ук артистларга ошатып, Алла Пугачева кебек тә җырлап күрсәтә, Пресняков кебек тә җырлап күрсәтә иде. Аннан соң инде аның үзенең теләге журналист булу. Миңа энем буларак, ул кыз туганнан да якынрак. Ул һәр вакытта да хәл белешә, һәр вакытта да үзенең ниндидер киңәшен дә бирә. Очрашабыз инде кешеләр белән, әйме. Мин Чирмешән районыннан дип әйткән очракта күбесе Илдарны беләсезме? Беләбез. Ул безнең энекәш дип әйтү ул безнең өчен горурлык. Әти-әниләре белән бәйле хатирәләр Илдар Кыямовның иҗат кичәсен башыннан ахырына кадәр озата килде. Үткәннәрдә күзе булганның киләчәктә үзе булыр. Нинди матур сүз име? Дөрес фикер. Менә шуңа күрә киләчәкне уйлап эшләнгән бер эш булды булса бер, аннары менә әниемнең, әтиемнең вафат булуы миңа этәргеч булды. Әни үлгәннән соң әти 4 ел яшәде әле безнең. Менә шуларда мин бик нык аңладым инде, информатлар китә. Аксакаллар китә. Гаҗәп бит, барысының да диярлек исемнәрендә ил сүзе бар. Әйтерсең лә Саимә апа белән Әгъләметдин абый ил өчен игелекле, туган иле өчен җан атып яшәгән балалар булсын дип юраганнар. Әмма юш килгәнен үзләренә күрергә язмаган. Алар исән вакытта инде Илдар сәхнәлегә чыга башлаган иде. Аны күрделәр. Ләкин менә мондый дәрәҗәләргә җиткәне инде исемнәр алганы аларына кадәр күрә алмадылар. Кызганыч. Зур уңышлар яулап, заманалар матур бәя бирсә эшенә, шатлыкларын ишеттерер өчен туган ягы кирәк кешегә. Безне сагынып, үзенең балаларын читләрдән һәр вакыт көтеп ала торган авылдашларыма тирән хөрмәт белән баш иям. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары өчен махсус Чирмешән районыннан.